عن أنس بن عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Musa radıyallahu anh Peygamberimizin sözlerini haber eder. İnnemâ meselul celîsis sâlihi vel celîsis su'i ke hamilil miski ve nâfihil kir. Шыннықта яхшы дусның һәм начар дусның мисалы исле, хуш исле май сатучыга һәм тимерчегә тиң. Имма ан نعم فحامل المسك إما أن يخزيك وإما أن تبتاغ منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Haminde ya хуш исле май сатучының мисалы, әгәр син хуш исле май сатучыга килсәң, я инде ул сине шушы хуш исле май белән сиптереп бизәячәк. Я инде син аннан шушы хуш исле майны сатып аласың үзеңә. Я инде кимендә син аннан сатып алмасаң да шушы хуш исле майны тоеп, ягъни шуның белән рәхәтләнәчәксең. Я инде шушы хуш исле майны тәнеңә сеңдереп, киемеңә сеңдереп, аның яныннан китеп барачаксың. ونافخ الكير إما أن يخرج ثيابك وإما أن يجد منه ريحا خبيثة. Инде тимерченең мисалы, я инде ул синең шушы ычкыннары белән киемеңне яндырачак. Я инде киемең яндырмаса да син аның янына килсәң, шушы начар исле күмер, төтен исенә сеңеп китәчәксең. Шушы начар исне аннан алып китәчәксең. Бу хадистә яхшы дусның һәм начар дусның мисалы. Нинди соң ул яхшы дус? Яхшы дус ул шулдыр ки, кем сине игелеккә чакыра. Онытсаң исеңә төшерә. Белмәсәң файдалы гыйлем өйрәтә. Ялгышсаң төзәтә. Сорасаң булыша һәм инде иң мөһиме сине җәннәт юлына чакыра. Начар дуска килгәндә ул шулдыр ки, кем сине гөнаһка чакыра. Кирәкмәс, файдасыз эшләр белән сине мавыктыра. Кешеләргә зулымлык кылырга өнди, кан куярга чакыра. Ягъни сине җәһәннәм юлына чакыра. Шуңа күрә әйләнә тирәңә карарга кирәк. Кем сине бүген әйләндереп ала? Кемнәр белән син бүген дуслашасың? Кемнәр белән син бүген аралашасың? Һәм инде дуска килгәндә әлбәттә монда кешеләрнең сүз бармый. Шулай ук бүген көндә телефон. Кайсы каналларда син бүген утырасың? Нинди сайтларга керәсең? Нәрсә карыйсың? Булар барысы синең дуслар. Булар барысы синең дуслар. Шуңа күрә әйләнә тирәндәге кешеләргә карарга кирәк. Бездә хәтта татар халкында әйтәләр. Кемнең арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың. Әйт, кем син белән дус, һәм мин әйтермен, кем син. Шуңа күрә, әгәр син бүген әйләндереп алдың икән үзеңне игелекле, күркәм кешеләр белән, яхшы хулыклы, зур йөрәкле кешеләр белән, син дә шундый булачаксың. Син дә шундый булачаксың. Әгәр син бүген үзеңне әйләндереп алдың икән начар хулыклы, әдәпсез, гөнаһлы кешеләр белән, иртәгә син дә шундый булачаксың. Иртәгә син дә шундый булачаксың.